90-80 елларда Татарстан музыка сәнгате өлкәсендә композитор Нәҗип Җиһановның зур урын алып торуы бәхәссез. Күп кырлы талант иясе, бер карауда гына бәяләп бетергесез сәнгать эшлеклесе. Вакыт узып күп нәрсәләр онытылса да, аның иҗади тормыш юлы риваять кебек яңадан яңгырар. Аңа 90 яшь тулган булыр иде. Юбилей. Социалистик хезмәт герое. СССРның 3 дәүләт премияләре лауреаты. СССРның халык артисты. Зур урыннар биләүче. Дәүләт җитәкчеләре янында үз кеше. Кеше яшьтән үк ятимлек. 21-нче авыр ачлык елдагы Уральск шәһәрендәге балалар йорты. Унҗиде яшендә беренче тапкыр музыка грамотасын өйрәнеп, 10 ел эчендә Казан музыка техникумын, Мәскәү музыка училищесын һәм консерваториясын тәмамлый. Аның диплом эше Кашкын операсы белән Казанда опера театры ачыла. Шулай итеп, кичәге студент профессиональ татар музыкасы остазлары арасына керә. Шул ук вакытта Казанда музыка белгечләре әзерләү идеясе белән яна башлый. Тирә-якта бик күп яшь талантлар булганда Казанда консерватория кирәк. Беренче башлап композиторлар берлеге оештырып, 40 елга якын аның җитәкчесе була. Бу дәврдә бик уңышлы эшләп, Дмитрий Шостакович әйтүенчә, бик күп яхшы музыка иҗат итә. Сугышка кадәрге иҗади яшьләр җитәкчесе Муса Җәлил студент Җиһановны танырга теләмәсә дә, Алтын чәч операсын аның белән бергә эшләргә алына. Премьера 1941 елның 12 июлендә күрсәтелә. Сугыш башлануга 3 атна. Иҗатташы һәм дусты Мусасыз калгач, Нәҗип Җиһанов Казан консерваториясын оештыру өчен бер үзе көрәшә. Һәм менә 45 елның июненнән ул консерваторияның беренче директоры. Остаз, укытучы. Говорить о Назибе Жиганове лучше сидя за этим инструментом. Җиһанов турында сөйләү шушы инструмент янында кулайрак булыр. Чөнки ул бу инструмент артында иң яхшы көннәрен уздыргандыр. Ул күп кырлы талант иясе, тиз кабынып китүчән кеше иде. Тиз үзгәреп торучы табигать күренешләрен ярата иде. Кояшлы көнне болытлар күтәрелеп китүен күреп шатланып, мин тирә-яктагы үзгәрешләрне бик яратам дия иде. Әлбәттә, андый кеше тирә-яктагы кешеләрне гел бер чучан була. Облака, поднялся ветер, вздымает тучи листьев. Он говорит: вот здорово, вот это да, вот я люблю, когда все меняется. Вообще всяческого рода изменения ему очень импонировали. Мы все знаем, что человек, который что-либо хочет изменить, он вокруг себя очень много тревожит, устоявшихся каких-то явлений, привычек людских. Нәҗип Җиһановның мемориаль музей фатиры. Аны музыка тарихын өйрәнүче һәркем белә. Җиһанов масштабы бик зур. Кем белән генә, нинди генә зур комиссияләрдә утырмагандыр.
Мәшһүр Натан Рахлин белән тыгыз бәйләнеш. Татарстан симфония оркестры төзелү аларның хезмәт җимеше. Бик зур эшләр бергә эшләнә. Гомәр Баширов, Хәсән Туфан белән. Иҗат итү дәвам итә. Ел сайын симфония, оркестровка классында остазлык, күп санлы музыка белгечләре һәм Шамил Шәрифуллин кебек композиторлар үзләрен Җиһанов укучылар дип йөртә. Хәтта опера йолдызы Зилә Сыңгатуллина да. Меня он принял в консерваторию еще в раннем детстве и как-то предсказал мою судьбу и всячески помогал. Удивительно интересно были... Мин ул бик яшьләй укырга алды. Һәм минем язмышымны алдан күреп, һәрвакыт ярдәм итеп торды. Аның белән эшләү бик кызыклы иде. Җәлил 6-нчы яшь операларын бергә эшләгәндә, иҗади бәхәсләр күп булды. Ул вакытта аның белән бәхәсләшү авыр булса да, ул миңа моны һәрвакыт рөхсәт итә иде. Спорить и доказывать свое видение. Он мне этого разрешал. Җиһанов Казанның югары музыка педагогикасының җитәкчесе. Аның кул астында консерватория Идел буе, Тыва, Калмык республикаларының музыка үзәгенә әйләнде. Композиция бүлеген тәмамлаучылар композиторлар берлеген тулыландырып тордылар. Композитор Анатолий Лупов. Я всегда поражался. Вот великий человек и вникает в такие... Мин һәрвакыт шакката идем. Ул бер үк вакытта гади һәм гали була белде. Кешеләргә кайгыртучан мөнәсәбәттә. Гади генә хуҗалык эшләрендә әһәмият, күңел биреп эшли иде. Ул үзенең кешелеклеге һәм кешелеклеге белән һәрвакыт аерылып торды. Такого великого и вроде очень простого, вот это было в нем всегда. Яңадан Җәлил. Бу опера заманында Мәскәү зур театры һәм Прага милли сәхнәсе утларын күрде. Соңгы тапкыр автор белән бергә Җәлил Башкортстан башкаласында уздырылган Татарстан сәнгате көннәре финалында 1988 елның 1 июнендә зур уңыш белән уза. Зур гомернең соңгы сәгатьләре. Ул тормыштан кинәт кенә, яшәгәндәге кебек үк матур, зур триумфтан соң чәчәкләргә баткан кунакхана номерында китте. Чын артист. Консерватория гомеремнең иң яхшы елларын алды. Мин киткәч, искә алучылар булырмы? Бүгенге көндә консерватория аның исемен йөртә. Республикабызда тулы музыкаль белем бирү системасын төзүчегә рәхмәт билгесе. Хәзерге көндә Казанны опералы, филармониялы, балетлы, консерваториялы шәһәр дип гадәттәгечә атасалар да, уйлагыз, хәтерләгез, кайчандыр бу хәл яшь егет күңелендә тормышка ашмас хыял булып кына яна иде.